Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 21 ноябрь, сишәмбе. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә тамашачыларга күтәренке кәеф, файдалы көннәр теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кереп калган, шул турыда алдагы минутта кыскача булыр. Россиядә салым органнары хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Ил тормышы өчен салым органнарының ролен бәйләп бетереп булмый, чөнки алар дәүләт идарәсенең иң нәтиҗәле һәм абруйлы структураларының берсе, хакимиятның икътисади иминлек гаранты булып тора. Өстәвенә, социаль сәясәтне гамәлгә ашыруны да тәэмин итә. Бүген халыкара телевидение көнен билгеләп үтәләр. Бәйрәм күптән түгел генә билгеләп үтә башласа да, телевидение тарихы моннан бер гасыр элек башланган. Беренче экспериментлар электрон нурларны тапшыру һәм сурәтне билгеле бер ераклыкка алу өчен 1920 еллар башында ук Америка, Япония һәм Советлар Союзында үткәрелде. Бүген халыкара сәламләү көнен билгеләп үтәләр. Аның төп максаты киң җәмәгатьчелекнең игътибарын, тынычлыкны саклау өчен шәхси аралашуның мөһимлегенә юнәлтү. Шуңа күрә бүгенге бәйрәм дусларча сәламләү, шатлыклы хисләр һәм яхшы кәеф өчен тагын бер матур көн. Сез дә бу бәйрәмгә кушылыгыз. Һәр кеше үзеннән соң җирдә эз калдыра. Сәнгать, мәдәният өлкәсендәге шәхесләрнең өлеше тарихка ук кереп кала. Тарих үз чиратында мәдәни мираска әйләнә. Галиәскәр Камал театр сәхнәсендә хезмәт иткән Асия Харисова һәм Идрис Мәсхутовны искә алыр өчен студиябызга кунакка без Луара Шакирҗанны чакырдык. Луара Галимовна, хәерле көн, исәнмесез? Иң беренче сүземне шуннан башлыйсым килә әле. Менә сез шәхсән һәм Камал театры бакыйлыкка күчкән артистларны һаманда барлап торасыз, искә төшереп торасыз, тамашачыларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Һәм бүген без Асия ханым Харисовны искә алып китмәкче булабыз. Чөнки аңа 100 ел. Исәнмесез, хәерле көннәр. Безнең бай тарихлы татар театрында менә шундый күренекле артистлар, шәхесләр, театр эшлекләре алар шулкадәр күп. Һәм аларның искә алып китмеше мөмкин түгел минемчә. Бу минем безнең театрның вазифасы, бурычы. Әлбәттә, без зур сәхнәләрдән юбилей кичәләре итеп, искә алу кичәләре итеп уздыра алмыйбыз. Ул вакытта безгә спектакль куярга да вакыт калмас. Көн сайын булырга мөмкин андый искә алу кичәләре. Менә безнең театр белән кызыксынучы һәм артистларны үзләренең туганнары кебек яратучы өлкән буын, урта буын тамашачылары хәтерлиләрдер әле. Театрда 3 Асия бар иде. Асия Галиева, Асия Хайруллина, Асия Харисова. Алар барысы да Мәскәүдә Луначарский исемендәге театр сәнгате институтында, татар студиясында белем алып кайткан төркемнән искә төшереп китсәк, бу төркемдә шундый күренекле шәхесләр: Паразат Исәнбәт, Гәүһәр Камалов, Рафкат Бишәнтәев, Гөлсем Камская, Дилүс Ильясов, Гали Хәсәинов һәм соңрак язучы булып танылган Мәхмүд Хәсәнов, менә шушындый күренекле шәхесләр укыды һәм алар барсы да театрда үзләренең иҗатлары белән балкыдылар. Тарихта бер җәүһәр калдырдылар. Менә шуларның берсе Асия Харисова. Менә күптән түгел аның тууына 100 ел тулды. Аның турында сөйләгән вакытта биографиясеннән башлыйк инде. Әйдәгез. Ул Биектау районында Өмбе исемле авылда гади гаиләдә туган гади авыл кызы. 30-нчы елларга туры килә инде аның мәктәп еллары. Ул вакытта тарих буенча беләбез, бөтен авылларда да театр белән, үзешчән сәнгать белән шөгыльләнү, бию, җырлау кичәләре һәм шулай итеп шушы кичәләрдә катнаша башлый Асия. Ул вакытта аның фамилиясе Разаветдинова була. Һәм ничектер үзеннән үзе шушы сәхнәне яратып артист булырга хыяллана башлый, ләкин ул мәктәпне тәмамлаган вакытта, нәкъ һөнәр сайларга кирәк булган вакытта дөньяның асты өскә килеп, Бөек Ватан сугышы башлана. Ул утын кисү, окоп казу кебек шушындый эшләрдә катнаша. Кайбер чыганакта хәтта аның фронтка барып кайтуы да билгеле. Шуңа күрә ул бу газаплы елларда үзенең киләчәге турында уйламый. Ләкин 44-нче елда, әле сугыш бетмәгән вакытта ук, безнең Татарстан дәүләте Мәскәүдә
татар театрының киләчәген кайгыртып яшьләр җыя, талантлы яшьләр моны ишетә Асия һәм яңадан шушы хыялы аның калкып канатланып чыга да ул имтиханга килә, аны кабул итәләр, шулай итеп ул Мәскәүгә юл ала. Мәскәүдә укыган вакытта менә кайбер истәлекләре бар, аны әйтеп китәргә кирәк дип уйлыйм. Алар бик күренекле педагогларда укыйлар. Станиславскийның шәкерте профессор Ольга Пыжова җитәкчелегендә һәм аның шушы милли студиялар турында язган бер зур китабы, истәлекләр китабы бар. Шунда ул менә безнең татар студиясыннан да Асия Харисованы да телгә алып киткән. Ул үзенең самимилеге, табигыйлеге, гадилеге белән хәтта тәҗрибәле зур артистларга да үрнәк булырлык, искиткеч игътибарны җәлеп итә торган кыз иде ди. Һәм тагын шунда бер истәлекле кызык вакыйга, СССРның халык артисты Тарханов Михаил. Алар да шулай имтиханнарга килә торган була. Менә шушы Асия Харисованы бик гадилеге белән ярата ул. Һәм бер тапкыр экзамен, имтихан вакытында диплом спектакль Король Олень Булан патшаны куялар алар Карл Готцинның, анда Смиральдина дигән образда була Асия Харисова һәм король каршында менә шулай баш игән вакытта ул артык матур итеп шүгәли, егыла язып кала. Һәм Тарханов кычкыра аңа: "Менә бу бик әйбәт, моны онытма" ди. Шушылай калдыр. Һәм ул яңадан шулай торып китә, кулларын канат шикелле җәеп. Ул вакытта хәтта соңыннан яза: "Мин белмәдем дә". Ул аның хушыннан яза, менә ачлыкта. Әле шул вакытта ул инде кияүгә чыккан була, үзенең курсташына бәби көтә. Әмма шунда дип яза Тарханов, шушындый хәлдә булуына карамастан, ул үзен сәхнәдә ни өчен торганын аклап, шундук канатларын җәеп очып китеп барды. Менә бу бик кирәкле сыйфат. Димәк, ул сәхнәдә ни өчен булганын аңлый белә дип. Менә шулай итеп аны зур мактау сүзләре белән мин инде моны татарчага үземчә тәрҗемә итеп кенә сөйлим. Менә шулай ул бик гадилеге, табигыйлеге, ихласлыгы белән күренекле артистка була. Алар Казанга кайталар. 49 елда ТЮЗ бинасында уйныйлар алар рус ТЮЗында. Аннан соң 50 елдан Камал театрына алалар аларны. Әлбәттә, бу вакытта безнең Камал театрында зур артисткалар, Фатыйма Илеская, Галия Булатовалар, анда Камская, кыскасы йолдызлар, егетләр арасында да, алар арасында яшьләргә бик җиңел булмый. Ләкин менә Асия Харисованың шул авыл кызының бик тырыш, бик кызыксынучан булуы, ул бөтен репетицияләрдә утыра. Галия Бануны куйган чакларында бөтенесен карап утыра һәм Галимә Бануны әзерли, әнисен. Күрсәтә. Аны кабул итәләр, бик оста башкара. Шуннан соң икенче тапкыр куйганда да Галимә Бану була, бу турыда матбугат битләрендә язалар. Ул чын гади авыл кызы, бик күп төсмерләр табып, хәтта җеп эрләп утыра. Аның ырчыгы биеп кенә тора. Аппак ыек башлардан килеп чыга, менә бик күп вак детальләрне табып, ул шундый тормышчан образ хасил итә. Менә шундыйрак сүзләр, истәлекләр бар Асия турында. Мин аны хәтерлим. Аның менә Әремтел Сабира, татар хатыны ниләр күрмидә, Гөлсем Камскаядан соң ул искиткеч оста уйный, аңа уйларга кирәк була һәм ул аны башкарып чыга. Менә шундый усалларны уйнаганда ул бер куркынычка әйләнә, чын усал дип кабул итәсең. Ә шул татар хатыны ниләр күрмидә, ул бик киң күңелле, бик сөйкемле Фәүзия киленендә башкара. Анда инде ул бөтенләй менә әниләр шикелле, якты күңелле. Кыскасы менә шундый киң диапазонда, уңаймы, тискәреме, эпизодмы, төп рольме, ул аларның барсында бик табигый, бик ышандырырлык итеп эшләйде. Безнең телевизион фондта булырга тиеш. Рәфкать абый Бикчәнтәев үзенең курсташын, шәкерттәшен Асия Харисованы бик хөрмәт итә ул. Һәм үзенең Владимирина күк капысы ачылса да, ул аны ала. Һәм аларның анда дуэтлары да бар. Менә аннан да күренә инде аның юморга да бай, бик тормышчан булуы. Тагын шуны да әйтеп китәргә кирәк, тамашачыларыбыз белеп торсын дигәндәй. Ул бер курста алар укыйлар Шакир Харисов белән. Шал ягына бик оста җырлый торган егет. Ул да кайта театрга, аның эпизод рольләре дә бик күп. Аннан соң ул гомер буе режиссер ярдәмчесе булып эшли. Һәм бу гаиләдә инде алар укыганда уйланышалар.
Равил Харисов туа, шундый ук талантлы, мәхәббәт озын, гәүдәле, матур егет, җырчы, Татарстанның халык артисты, талантлы һәм менә аларның гаиләсендә шушы Асяпа белән Шакир абый шушындый егетте тәрбияләп үстерәләр. Ни кызганыч, Равил әтисе, әнисе кебек 87-88-ләргә җитә алмады, иртәрәк китеп барды арабыздан. Әмма ләкин менә шушы түгәрәк дата уңаеннан театр тарихында да зур из калдырган, шулай ук менә эстрада сәнгатенә дә талантлы ул тәрбияләп биргән бу Харисовлар гаиләсен искә алып китү, ул әлбәттә безнең бурычыбыз. Алар үзләренең якты эзләрен калдырган шәхесләр һәм рухлары шат булсын. Арабыздан шулай ук иртә киткән Идрис абый Мәсгудын да искә алыйк әле. Әгәр дә исән булса, аңа бары 75 кенә тулган булыр иде бит. Әйе шул, Эльза. Һәм без аны әлбәттә сәхнәдән уздырган булыр идек бу юбилей кичәсен. Әмма ни кызганыч, үзенең 60 яше тулган көннәрдә, 15 ел элек инде, ул кинәт вафат булды. Аның менә иҗат кичәсе булырга тиешле көннәрдә ул алырга тиешле чәчәкләр аның ни кызганыч каберенә куелды. Ул сеңлесе аның бер сөйләгән иде. Театр артистларының хезмәт хаклары бит инде һәркемгә билгеле, без күп алып эшләүчеләр түгел. Абый, гаиләң дә бар, әллә башка эшкә күчәсеңме дип әйткән идем мин аңа бер тапкырды. Юк, сеңлем. Мин театрсыз яши алмыйм, үлсәм дә театрда үләм дип әйткән. Ул әйме менә фәрештәләрнең амин дигән сәгатенә туры килгән ахры. Нәкъ үзенең грим бүлмәсендә йөрәк иянәгеннән кисәк шулай китеп барды ул. Борчылып, дулкынланып та йөргәнем белән мин аның менә юбилей була инде ничек дип, һәм шушы юбилей кичәсендә аңа Татарстанның халык артисты дигән исем бирелергә тиеш иде. Үлеп китте, әмма барыбер без ул исемне аңа бирдек. Ул шушы исемгә лайык артист булды гомер буена. Һәм шул көндәрдә минем төшемә кергән иде ул, менә ничек кызык, барсын да сизеп торалар бит алар. Бик зур табын, мул табынга килеп утырды ул. Мин инде Идрис турында бик күп тә сөйли алам. Аның урыны һаман буш дияргә була. Теге грим бүлмәсендәге урыны буш дип кенә әйтү түгел. Аның үзенчәлекле амплуасын алыштырырда артистларыбыз юк. Габделфәрд Шәрәфиев бар иде. Ул да китеп барды. Чөнки алар тышкы кыяфәтләре белән үк ничектер менә шундый көчле, бераз юантык, түгәрәк йөзле, алсы битле, саргылтырак чәчле, шундый зур гәүдәле булуга карамастан, шулай ук менә үзем белеп тә истәлекләрдән дә ул хәтта швингда үтерә алмый торган шундый нечкә күңелле ир-ат. Ул тиз үпкәли иде дип әйткәне бар апасының. Апасы Гайсә дә безнең театрда киемнәр цехында эшләде, бик сәнгать яратучы гаилә. Ул бик тиз үпкәли дә, шундый күзләренә яшь тыгыла, ләкин бер кайчан зарламый, бер кайчан беркемне хурламый, сүкми. Менә шундый балалар күзләре белән, самими, сабилар күзе белән карап яшәде ул дөньяда. Ул Чистай районының Гаделша авылында күп балалы гаиләдә туа, 10 балалар алар, 8 үсә, әтисе тегермәнче, җырчы да, гармончы да була. Мөдәррис ага Ал Зәйнәбем дип үзенең хатынына җырлар багышлый торган була. Һәм Идрис тә кичкенәдән мәктәп сәхнәләрендә җырлый да, бии дә, сөйли дә, гармон уйный һәм шамакайлыклар да күрсәтә белә. Менә шундый иң кызыксынучан, китапханәдәге бөтен китапларны укып бетергән шундый төпчек малай булып үсә ул. Театр училищесына килә. Марсия Сәлимҗанов, Рифкать Бикшәнтәев, Шәхсәнә Мәсфәндиярова, Асия Хәйруллина укыткан курска безнең белән 1 ел укып алды, аннан армиягә китте ул. Һәм аннан соң ул шулай Казан театр училищесын тәмамлады, инде Асу Гайнуллиналар курсына кайтып. Аннан соң аны Әлмәт театрына җибәрделәр. Ул анда бик күп зур рольләр уйнап, Татарстанның атказанган артисты дигән исемгә лаек булып, соңыннан аны Марсель абый барыбер дә менә шундый характерларны оста уйнаучы булганын инде тәмам аңлап, Камал театрына чакырды. Аның диапазоны бик киң иде. Ул комик рольләрдә дә, ул драматик рольләрдә дә, сатирада аның кулыннан килә иде. Менә Асия Харисовага әйткән шикелле самимилек, табигыйлек, тормышчанлык, ышандыра алу көче
Бөтенләй уйнаган шикелле түгел, яшәү. Шулар белән ул аерылып тора иде. Аның менә берничә ролен әйтеп китәргә кирәк. Мәсәлән, әбиләргә ни җитми дә шундый киң күңелле Габдуллаҗан картны уйныйлаймы? Аның язмасы да бар. Һәм ул уйнаган иде Гаяз Исхакый әсәрләрендә. Жанбаевич та бер шундый руслашырга теләп биргән тискәре типны бик кызык уйнады. Һәм Гаяз Исхакыйның Зөләйхасында ул уйнаган поп, менә бу персонаж сәхнәгә килеп кергәч, кара киемнән, тәре аскан, менә шушы татар халкының бөтен фаҗигасын, көчләп чукындырылуын, бөтен хокукларның киселүен, менә шушы зур тарихи куркыныч вакыйга аның кыяфәтеннән, аның дәһшәтле күз карашларыннан аңлашыла иде. Менә ул аңа шундый осталык белән якын килеп уйнады ул рольгә. Аннан соң аның күп әлбәттә рольләре бар иде. Гол була Мишкин, Хәмзә, үзе шикеллерәк бер авыл кешесе, сәнгать, музыка яратучы, нечкә күңелле. Кыскасы, дистәләгән бәлки рольләр. Шулар арасыннан әле искә төшереп китәргә кирәк. Аны Мәскәү киностудиясе чакырды Гогольның ревизорына татар сәүдәгәрен башкарырга. Һәм ул сөйләгән инде Прагада була кинога төшүләр. Ул анда Никита Михалков, Армен Джигарханян, Ниелова кебек зур йолдызлар арасында югалып калмау гына түгел. Хәтта режиссер аны алар алдында мактый. Ул шундый органик, табигый рәвештә кинода төшү осталыгын да күрсәтә. Менә Идрис турында шундый сүзләр әйтәсе килә, җылы сүзләр белән аны искә аласы килә. Аны сагынабыз да, юксынабыз да. Әйткәнемчә, аның ул уйнардай образларны алыштырырдай тип актер юк бүгенге көндә дә әле. Шуңа күрә без аны искә алып китәбез. Рухы шат булсын, урыны җмахта булсын. Шулай шатланып, шулай күңелләре, рухлары сез әйтмешли тыныч булсыннар. Алар эчендә менә аларның нәсел дәвамчылары эчендә аларны искә алу бу зур шатлык. Ул әле бик оста иде кулга да, менә шул Идел буендагы безнең артистларның бакчалары, дачаларында, кичкенә генә җирдә ул гөлләр, җмах бакчасы эшләгәнен хәтерлим. Анда чәчәкләр дә, анда җиләк-җимеш агачлары да, йорты да көлеп, елмаеп, матур булып торган. Менә шундый чын, тырыш татар кешесе иде һәм бик талантлы. Бик зур рәхмәт сезгә. Килеп менә тамашачыларыбызга тагы бер кадны шушы шәхесләрне искә төшереп киткәнегез өчен, зур ярату, хөрмәт сүзләре белән аларны искә алганыгыз өчен, бөтен нечкәлекләр белән аларның тормыш юлларын тәсвирлап биргәнегез өчен бик зур рәхмәт. Сез һәр вакытта безнең көтелгән, яраткан кунагыбыз, шуңа күрә алдагы көннәрдә дә көтеп калабыз сезне. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенгә шулар, якыннарыгызның кадерен белеп яшәгез. Һәр көнне матур фикерләрдән генә башлагыз. Мин Әзәхмәтҗанов сезнең белән саубуллашам. Исән, имин булыгыз.